определенные показатели по этим предложениям. Татарстанның икътисад министры Мидхат Шахъяхметов Зәйгә килде. Район белән танышуны эре җитештерү предприятиеләреннән башладылар. Кунакларны бигрәк тә шәһәрдә урнашкан технозаводы кызыксындырды. Чөнки җылылык саклау материалларын җитештерүче завод республика икътисадын үстерүгә зур өлеш кертә. Биредә яңа агро-минераль мамыгын чыгара башлаганнар. Әлеге продукциянең теплицалары өчен әһәмияте зур. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә дә булды. Бина республика программасы буенча капиталь төзекләндерелде. Беренче катта барлык уңайлыклары булган заманча китапханә булдырылган. 2100 детский сад. Даже летние лагеря. Наши пищеблоки, значит, работают с полуфабрикатами. Гимназия ашханәсендә булып, мәктәп туклануын оештыру белән дә таныштылар. Аны бәяләү өчен укучыларга әзерләнүче ризыкка дегустация үткәрелде. Яңа уку елында мәктәп 300-дән артык укучыны үзгәрешләр белән каршы алды. Һәр катта укучылар өчен ял итү урыннары булдырылган. Яңартылган уку кабинетлары, түгәрәкләр шәнлеге белән дә танышырга мөмкин булды. Мидхат Шахъяхметовны 35-нче бистәдә төзелгән яңа бассейн шәнлеге белән дә таныштырдылар. Әлеге микрорайон өчен бу күптән таләп ителгән спорт бинасы. Биредә өлкәннәр, балалар өчен аерым йөзү урыннары булдырылган. Шулай ук заманча тренажер залларының да буш торганы юк ди җитәкчелек. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.